Ну вот мой ноготь, вот я ее держу. Это вот чтобы было понятно. Balık suyagın onun üzüne birgenler xotini alıp qaytıb ok ketken aniqlarga ko'rsatiribizdi. Hozir bu turda yılmayıp söylüyor Yevgeniy Nosov. Bir neçe günlük hali şoyarlılık bolmay, әллә artık aşıqqan bulganman, suyak yutqanını sezmedim di. Soңundan gına qılşık qodalgan kibik tuyula. Как она туда попала, я ее не почувствовал. То есть вот вообще никак. Indi ikinci günne irten muynunda kışlı ağırtу size başlay. Ощущения начались утром. Иртәнге ашына ошаганда урыннан кузгалган күрәсең, бик нык авырта башлады. Ризыкны да йота алмадым, тизрәк хастаханәгә келдем. Мы здесь видим на компьютерной томографии рыбья кость, она довольно относительно крупных размеров. Hastaxanada tabiplar FGDS yasamakçı bulat, tik endoskop işke ötmey, suyak üңәшне yırtıp kirgen. Эндоскопически достать эту кость не удалось. Сөякне эндоскопик ысул белән ала алмадык. Ул шактый зур иде. Уңешкә кадалган, аны йырткан. Операция ясарга туры килде. Муенында кисем ясап, сөякне алдык. Әгәр пациент вакытында мөрәҗәгать итмәгән булса, бу урын үлекләп хәле катлауланырга да мөмкин иде ди табиб. Гадәттә җәйге чорда кылчык кадалып хастаханәгә килүчеләр арта. Если все же попало в народное тело, Әгәр шулай сөяк кылчык кадалса, аны үзең алырга тырышмаска кирәк. Хәл катлауланырга мөмкин. Якындагы стационарга барсагыз, аны җиңел генә эндоскопия ысулы белән алалар. Сөяк уңешкә эләксә, халыкчан ысуллар кулланып, күп итеп су эчеп, ипи яжап җибәрергә кирәк дигән киңәшләрне дә тыңламагыз. Евгений Носовның палатага чыкканына 3нче көн әлегә зонд аша туклана уңеше төзелгәнен көтәләр. Балыктан баш тартмый, әмма сак булачакмын ди. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.